Эфирдә аңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Кыргылдарлар холыкны шандыруларын дәвам итә. Әлмәт районында хисап җыелышлары дәвам итә. Татнефть Music Art мәдәни проекты әлмәтләргә рухи азык бүләк итә. 18 гыйнварда төнге сагат 2 яртыда янгын күзәтчелеге идарәсе пультына Тукай урамындагы 3 катлы бинада янгын чыгу турында хәбәр килә. Урынга килгән янгын сөндерүчеләр тиз әзерләнә торган кафеның түбәсе януын ачыклый. Бина өчен ут каплаган була. Янгынны сөндерүдә 10 берәмлек янгын автотехникасы һәм 32 кеше катнаша. Янгын 2 сагат 22 минутта сөндерелеп бетерелә. Аның мәйданы 80 квадрат метр тәшкил итә. В результате пожара пострадали кровля и частично внутреннее помещение данной кафешки. Пострадавших и погибших нету. Әлмәтлеләр мошенникларга бер көндә 3 миллион сумга якын акча күчергән. Зыян күрүче ханымнар үз акчаларын сакларга тырыша һәм аларны куркынычсыз счетларга күчерә. Бу хакта Ички эшләр министрлыгының җирле бүлеге матбугат хезмәте хәбәр итә. Кыргылдарлар телефон аша эш йөртә. 60 яшьлек хатын-кызга шалтыратып, аның исеменә 1,5 миллион сумлык кредит рәсмиләштерергә тырышуларын аңлаталар. Шалтыратучы үзен банк хезмәткәре дип таныштыра. Табель номерын һәм фамилиясын атый. Зыян күрүче кушымта аша шунда ук күрсәтелгән счетка 1 миллион 70 мең сум акча күчерә. Тик аферист моның белән генә канәгать калмый. Төрле банкларда 225, 500 һәм 900 мең сумлык кредитлар рәсмиләштерергә һәм ашыгыч рәвештә акча салдырырга күндерә. Хатын шунда ук такси чакыртып шәһәрнең сәүдә үзәкләренең берсенә китә һәм мошенник счетына 225 мең сум акча күчерә. Калган акчаны ул күчерә алмый. Кушымта аша барып чыкмый, банкомат акча бирми. Ләкин аферист аңа ял итәргә һәм икенче көнне эшне дәвам итәргә тәкъдим итә. Хатын ризалаша һәм өенә кайткач, ниһаять алданганын аңлый. Китерелгән зыян 1 миллион 295 мең сум тәшкил итә. Берничә сәгатьтән соң аферистлар пенсионер ханымның 26 яшьлек кызы белән элемтәгә керә. Әнисенең финанс югалтулары һәм сәламәтлеге аркасында борчылган кыз башта аларга ышанмый, документлар таләп итә башлый. Шалтыраткан банк хезмәткәре аны шунда ук хукук саклау органы вәкиле белән тоташтыра, ләкин ул да таныклык фотосы җибәрергә хокукы юклыгын аңлата. Нәтиҗәдә алар кызны чын хезмәткәрләр булуына ышандыра һәм зыян күргән кеше аларның хисабына тагын 790 мең сум акча күчерә. Моннан тыш, шул ук көнне Әлмәттә яшәүче 38 яшьлек хатын-кызга банкның тагын бер ялган хезмәткәреннән шалтырату килгән. Билгесез клиент счетына мошенниклык һөҗүмнәре теркәлгән, анда код җибәрүен кичекмәстән банкка барып кредит картасы рәсмиләштерергә үтенгән. Хатын банкта код күрсәтә һәм 1 миллион сумлык лимитлы банк картасын ала. Шалтыратучы күрсәтмәсе буенча кушымта урнаштырган һәм күрсәтелгән банк счетына 535 мең сум акча күчергән. Калган сумманы күчерә алмый, банкомат акча бирми. Өйдә ул кул куйган документларны тыныч кына укый һәм мошенникларның корбаны булуын аңлый. Китерелгән зыян 535 мең сум. Җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителә. Россия Ички эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлегенең матбугат хезмәте материаллары буенча Олия Байрамалова яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәттә хисап җыелышлары дәвам итә. Бүген узган елның эш нәтиҗәләре хакында Васильевка авылы халкы фикер алышты. Барлык мәгълүматлар Рәдифә Ногманова материалында. Бүген Васильевкада һәм Васильевка авылы җирлегенә караган Улаклы Чишмә авылында 400-дән артык кеше яши. Шушы һәрбер кешенең проблемаларын уртага салып сөйләшү өчен менә шушындый халык җыеннары оештырыла да инде. Авыл халкы биредә актив, шуның өстенә китереп биргәнне генә көтеп ятырга күнекмәгән. Бергәләп яши, бергәләп эшли. Республикада уңышлы эшләп килүче үзара салым программасында да авыл актив катнаша. Мисал өчен, киләсе елга дип Васильевка авылы халкының 40% 500 сумнан акча җыйганда инде. Улаклы Чишмәдә бу үтәлеш кертем күләме 1000 сумнан 100% тәшкил итә. Үзара салым кертемнәренә узган елда авыл халкы электр линияләрен яңарткан. Иң мөһиме, авыл юллары чисталыгын тәэмин итәргә мөмкинлек бирүче трактор сатып алган. Без самовложение дип әйтәм инде, акчасына грант 1,5 миллион оттык. Шул акчага трактор сатып алдык яңа. Менә бүгенге секендә ул трактор урамнарын чистартып бирде. Үзегез күрәсездер, урамда ничек чип чирса. Васильевка авылы халкы белән очрашуга Әлмәт районы башкарма комитеты вәкилләре, депутатлар килде. Васильевка авыл җирлеге башлыгы Шамил Касымуллин 2022 елга башкарылган эшләр турында хисап белән чыгыш ясады. Аның сүзләренчә, ел дәвамында планлаштырылган эшләрнең барысы да башкарылган. Инде бу елга дип планнар корылып, ни эшләсе тәгаенләп куелган. Бу күпер ремонты, урамнарны тигезләү, Улаклы Чишмәдә электр линиясын яңарту. Шулай ук трактор белән авыл чисталыгын тәэмин итәр өчен пижән чапкы чалырга. Рәдифә Ногманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәт театрының яңа арт майданчығында очрашулар дәвам ите. Шираттагысы пьеса уку булды. Кичәдә укылган әсәр яңа татар пьесасы 2022 бәйгесендә 2нче урынга лаек булган Бабайның бабасы фантастик комедиясе. Аның авторы безнең якташыбыз Әлмәт эчке эшләр бүлеге хезмәткәре, полиция капитаны Айнур Ибраһимов. Укулар күптән түгел генә Татнефть хәйрия фонды гранты исәбенә яңартылган музейда узды. Аның барышын һәм Әлмәт иҗат дөньясына мыштымына килеп кергән әлеге шәхес белән әңгәмәне алдагы чыгарылышларда карый алачаксыз. Әлмәт инде күптән иҗат итәр өчен килешле җирлек икәнен раслады. Калабызда күп санлы тематик очрашулар да, кабатланмас фестивальләр дә, остаханәләр дә даими уздырылып килә. Безнең җирлектән чыккан талант ияләре Татарстаныбызның данын еракларга тарата. Шундый якташларыбызның берсе белән калабыз халкы һәм кунаклары Әлмәт иҗтимагый үзәгендә кабат очрашты. Бу очрашу Татнефть музик арт мәдәни проекты кысаларында мөмкин булды. Татнефть хәйрия фонды үзенең мәдәни проектын бу ел башында да дәвам итте. Беренчеләрдән булып Әлмәтлеләр каршында безнең якташыбыз Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Антон Попов чыгыш ясады. Аккордеон феериясы концерт программасында Нәҗип Җиһанов исемендәге Казан дәүләт консерваториясының баян һәм аккордеон кафедрасы укытучылары, аспирантлары һәм студентлары чыгыш ясады. Алар барысы да халыкара һәм бөтен Россия конкурслары лауреатлары, дәрәҗәле телевизион проектларда һәм илнең мөһим музыкаль вакыйгаларында катнашучылар. Антон Попов туган каласына алып килгән программаның сәнгать җитәкчесе. Аккордеон феериясы ул әле халыкара фестивальнең исеме дә. Аны да үз вакытында Антон Сергеевич оештырган булган. Мы приглашаем в этот проект как и профессиональные музыкальные коллективы, так и студенческие. Если, например, для студенческих это такой опыт выступить на одной из лучших сцен города, новой сцене, хорошо оборудованной сцене. Для профессионалов это повод посетить наш прекрасный город, выступить для наших жителей Альметьевска и познакомить с классической музыкой, с разной музыкой. Татарстанның һөнәри һәм студентлар иҗат коллективлары концерт циклы Әлмәт киноконцерт залында ай саен уза. Шулай итеп, Татнефть хәйрия фонды тырышлыгы белән калабыз халкы һәм кунаклары классик музыка, дөнья күләм мәдәни традицияләр, инструменталь башкару белән таныша. Яңа музыкаль коллективлар ача. Бу елның беренче кичәсенә килгән кунаклар да үзләренә аккордеон һәм баянда уйнаучыларның осталарын, бу уен коралларының чиксез мөмкинлекләрен ачып киткәннәрдер. Рәдифә Нугманова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бу көннәрдә Челябинск шәһәрендә бадминтон буенча бөтен Россия турниры тәмамланды. Гран-при Россия сериясында узышы ярышларда Әлмәт данын 6 спортчы яклады һәм югары әзерлекләрен күрсәтте. Күпләре медаль зонасыннан бер адымда калса да, Кира Будилина 11 яшькә кадәр парлы һәм шәхси категорияләрдә алтын медаль иясе булды. Башкортстан Республикасы Октябрьский шәһәренең 5нче ачык кубогы барлык категория инвалидларны җыйды. Ярышларның ачылышында Токиода узган Паралимпия уеннарында катнашкан спортчылар да була. Йөзү буенча үткәрелгән әлеге ярышларга 150дән артык спортчы җыела. Араларында беренче тапкыр катнашучы, Мирас спорт сауыктыру комплексында шөгыльләнүче 9 спортчы да була. Һәрберсе 2 дистанциядә чыгыш ясый һәм призлы урыннар ала. 19 гыйнварда православие вәкилләре төп бәйрәмнәренең берсе Хашмануны билгеләп үтә. Калабызда моңа әзерлек күптән алда башланды. Әлмәт шәһәр күлендә махсус бәкет ишелеп, аның тирәсен куркынычсызлык кагыйдәләренә туры килерлек итеп төзекләндерделәр. Бәйрәм гыйбадәте бүген кич 20 сәгатьтә башлана һәм ярты сәгать дәвам итәчәк. Шуннан соң бәкегә чуму башланачак һәм ул сәгать 2-гә кадәр дәвам итәчәк. Люди, чтобы произвести вот это купание крещенские, ну, прежде всего, должны быть свое самочувствие определять сами. Поэтому людям больным или какими-то с ограничениями не рекомендуем купаться. Потому что все возможно, температура мороза пока около минус 15 ночное время есть. Поэтому все должны люди взвешенно к этому подойти. И особенно прошу тех людей, которые злоупотребляют спиртными, в нетрезвом виде не приходить. Медицина белгечләре фикеренчә, бозлы суда куйну алдан әзерлек белән генә башкарылырга тиеш. Йөрәк кан тамырлары, сулыш һәм бәүел системалары авырулары булган кешеләр өчен, шулай ук астма, шикәр диабеты һәм тирәк хәрәкәт аппараты авырулары белән интегүчеләр өчен мондый процедуралар сәламәтлеккә куркыныч яный, дип кисәтә табиблар. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмин булыгыз.